14 февраль Гашыйклар көне. Гашыйк булу хисе ул ике кеше арасында түгел, мәсәлән, радиостанция һәм тыңлаучылар арасында да булырга тиештер. Шуңа күрә без дә сезне чын күңелдән яратканны белдерәсебез килә. Сезсез без беркем түгел. Шуңа күрә әлеге мәхәббәт хисе алдагы елларга да нык һәм шундый эчкерсез самими булсын. 14 февральгә нинди бүләкләр биргән идең? Безнең заманда без кызларга шундый йөрәк конусында валентинкалар бүләк итә идек. Аның яшьлек итә, исемне язмыйча, яраткан, шаткан кызга салып бирә соңгысына. Безгә дә җибәрәсеңме? Сезгә дә җибәрәбез. Булат, сиңа кызларда нинди сыйфатлар ошый? Миңа кызларда беренчедән инде ягымлылык, назлылык һәм инде иң мөһим нәрсә, ошай итеп матур итеп елмаеп, сине төшерә торган булсын. Сиңа иң сәер бүләк нинди иде? 14 февральгә миңа иң сәер килгән бүләк ул менә шунысы юкмы? Сөт. Сөт, ләкин ул теге гади сөт түгел, ул сөтне камуфляжга урап бүләк иткәннәр иде миңа. Идеаль ир-егет нинди булырга тиеш ул? Birinci şiratta mahur, ikinci tıp eğilir ol yumurta hissiyatında bulunacak, hem üçüncü sıfat yumak. Bir sümmeyen bir neybrinde. 14 февральгә хатын-кызларга нәрсә бүләк итәргә кирәк? Biz бит инде барыбыз да хатын-кызлар эмоциональ җан ияләре, шуңа күрә мин хатын-кызларга эмоцияләр бүләк итүне иң яхшы бүләк дип саныйм. Ничек итеп моны эшләргә була? Мисал өчен ниндидер сюрпризлар эшләргә көтелмәгән. Беренче очрашуда кыз кешегә нәрсә кияргә? Birinci очрашуга әлбәттә инде. Менә мәсәлән, егетләр өчен менә шундый лайфхак бар. Әгәр дә инде ошаткан кызыгыз беренче очрашуга сезнең яныңызга беренди кафе ресторанга спорт костюмыннан киенеп, диме? Менә булай утырып, рәхәтләнеп ашап утырса, димәк, сезне ошатмый. Әгәр дә инде яраткан кызыгыз беренче очрашуда күнәкләр киеп, менә булай суламыйча утырса, ашамыйча утырса, теге тыйнак утырса, димәк, сезне ошата. 14 февраль синең өчен нәрсә ул? Гап гади көн.